Юратызаршыч майялынан. Муза, иркан. Чаваш челги бурчухне, тенже путмейн. Кодаму мелис, истяму ки. И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле. Исәнмесез, сіз Татарстан 24 телеканалында туған тел тапшыуын қарайсыз. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгат Туйлина. Бүгінгі тапшу шагыйр, җәмәгать һәм дәүләт эшлеклесе, Татарстанның халык шагыйре Роберт Миңнуллинның тормыш юлы, иҗат үзенчәлекләре һәм әдәби мирасы хакында. Кеше гомре бигрәк кыска. Бер сүнә дә кабат кабынмый. Һәрберебезгә дә кагыла ул, шагыйрьләргә генә кагылмый. Үзеннән соң мәңгелеккә җитәрлек иҗади мирас калдыручылар чыннан да үлемсезлеккә ирешә. Шуңа да язучылар, шагыйрьләр, иҗат әһелләре турында без бер кайчан да үткән заманда сөйләмибез. Алар һәр буынның яшьтәше, һәр кемнең якын дусты. Балалар өчен дә, өлкәннәр өчен дә бер үк дәрәҗәдә иҗат иткән талант ияләре бигрәк тә. Роберт Миңнуллин нәкъ менә шундыйлардан. Аның исеме күңелдә ничектер җылылык, яктылык уята, бала чакка алып кайта, әнкәйләрнең дугасын искә төшерә, дуслык, туганлык һәм кешелеклелек хисләрен яңарта. Роберт абый чыннан да үзенчәлекле шагыйрь. Төп үзенчәлеге аның мөгаен халыкчан булуыннандыр. Роберт Мөгаллим улы Миңнуллин 1948 елның 1 августында Башкортстанның Илеш районы Нәҗәде авылында туа. Бер елдан соң аларның гаиләсе шул ук районның Кыпчак авылына күчеп килә. Әтисе Мөгаллим анда бер никадәр вакыт эшләгәннән соң үзенең туган авылы Шәммәткә кайтып төпләнә. Робертның бала чагы, үсмер еллары Сөн елгасы буена урнашкан Татарстанның Актаныш районына терәлеп торган шул гүзәл табигатьле авылда уза. Шул авылда башлангыч мәктәпне, күрше Аккүз авылына йөреп 8 еллык мәктәпне тәмамлый. Аннары Уфага барып, Сәүдә кулинария училищесына укырга керә. Берничә айдан туган авылына кире кайтып, китапханәдә, соңра колхозда эшли. 1966 елда Карабаш урта мәктәбен тәмамлап, 2 ел Маяк исемле район газетасында әдәби хезмәткәр булып тора. Аның әдәби иҗат белән җитди шөгыльләнә башлавы да шул елларга туры килә. Әдәбиятка мәхәббәт Миңнуллинны 1968 елда Казанга алып килә. Ул Казан дәүләт университетының татар филологиясе бүлегенә укырга керә. Студент елларында матбугатта актив языша. Университетны тәмамлаганнан соң Ленинче газетасында эшли башлый. Балалар дөньясы белән якыннан танышкач, ул лирик шигырьләр белән бер рәттән махсус балалар өчен дә шигырьләр язырга керешә. Шул вакыттан алып шагыйрьнең иҗади юлы билгеләнә. Шушы көннәрдә Казанның филармония концертлар залында Роберт Миңнуллинны искә алу кичәсе узды. Бөек шагыйребезгә исән булса 75 яшь тулар иде. Һөнәрләре буенча гына барсак та, үзе эшләгән юнәлешләр буенча гына барсак та, журналист, телевидениедә алып баручы, балалар шагыйре, публицист, сәясәтче, җәмәгать эшлеклесе һәм әле буларның һәрберсе эчендә тагын аның үзенең юнәлешләре бар. Ул инде мөхәррир булып эшләгән вакытында, аның инде нәкъ менә шул беренче адымнарын ясаган вакытында һәм журналистикада бит инде ул төрле өлкәсендә балалар эчендә шулай ук инде язучылар шундый бу профессияны яхшырак, бу өлкәне яхшырак белгән кешеләр өчен дә эшләгән басмаларда хезмәт куйган вакытлары бар. Аның ансын да бүлеп бетереп була әле тагын. Шуңа күрә анда әйтеп бетергесез. Ел сайын уздырырга була искә алу кичәсен, ел сайын яңа яктан ачырга була. Иҗаты моңа мөмкинлек бирә Аллага шөкер. Шара 3 өлештән тора. Беренчесе туган якка багышланган. Биредә Роберт аганың туган җиргә, ватанга кагылышлы шигырьләрен, җырларын тыңладык. Роберт абый сызык ул шиксезлектер минемчә, ул бик күп кырлы шәхес, шуңа күрә кайсы өлкәгә генә карама, бакма, мәхәббәт дисеңме, тормышка мәхәббәт дисеңме, гомумән дөньяга караш, сәясәт дисеңме, әдәбият дисеңме, бөтен өлкәдә дә Роберт әфәнденең образы чагыла. Һәм без дә менә шушы үзебезнең чарабызда шушы киңлекләрне, шушы шиксезләрне ишек дип әйтим, гизәргә булдык.
Концертны Мирас инструменталь ансамблі һәм тере тавыш озата барды. Роберт аганың шигъри юллары бу яңгырашта тагын да гүзәл, әһәңле төсмер алды. Беләсеңме, менә киң кырлы, күп кырлы шәхес дигән термин бар бит инде. Бик күп эшләрне, бик күп төрле эшләрне эшли белә торган кешегә атап әйтелә. Бу термин Роберт абый турында да шушы сүзне, шушы терминны кулланып була, аның эшчәнлеге гаять киң, әйбит Альберт әйтеп үтте бит инде аның турында. Ә менә аның шигърият дөньясы өчен шулай ук киң кырлы, күп кырлы дип әйтеп була, чөнки анда мәхәббәт тә бар, балалар шигырьләре, язмыш, сәясәт тә бар, тормыш һәм башкасы. Шушы шигърият дөньясы эчендә генә дә ул төрле тармакларны сүрәтләп, төрле матур искиткеч шәп шигырьләр иҗат иткән. Яшәү безгә авыр булыр иде яхшылыктан башка. Шуңа күрә яхшылыкны эшлик без үзебез башта. Ятмый көтеп яхшылыкны безгә эшләр диеп кемдер. Яхшылыклар эшлик. Җаным син дә үз-үзеңне күндер. Әнкәй безне сөннән алып кайткан, сөн суында юган иң элек. Бишек җыры көйләп төннәр буе, без үскәнне көткән тилмереп. Роберт Миңнуллинның шигърияте сөн елгасыннан башланып китә. Актаныш якларыннан, Агыйдел буйларыннан. Гүя ул бер киң әкият дөньясы. Актаныш ул гомумән чын поэзия урыны дисәк тә ялгыш булмас. Бу як халкыбызга күп кенә танылган шәхесләрне бүләк иткән. Шагыйрьне шагыйрь итүче төп көчләр дә туган җир, табигать һәм халык бит. Туган ил, туган як, туган туфракны сагыну һәрбер шагыйрь өчен актуаль һәм газиз булган кебек, Роберт Миңнуллин өчен дә иң кадерле темаларның берсе. Аның шигърияте үзенең катлаулы тормыш юлы белән тыгыз бәйләнгән. Шагыйрьнең бик күп шигырьләре автобиографиясының турдан-туры чагылышы булып тора. Бәлки нәкъ менә шуңа күрәдер шигырьләрендә сөн елгасы, туган як каеннары, чишмәләре, таулары, әнкәй образы гәүдәләнеш тапкан. Бу үзенчәлекне аның иҗатын күздән кичергән каләмдәшләре дә билгеләп үтә. Танылган әдип Гыйлемдар Рамазанов язганча, туган җир һәм газиз ана. Бу ике төшенчә шигъриятнең трек ноталары, төп темалары ул. Әнкәй белән туган җир, туган туфрак бер-берсенә аерылгысыз булып бәйләнгән төшенчәләр. Туган җир һәм иң кадерле кеше ана турында шигырь язмаган шагыйрьне табу мөмкин түгелдер. Шулай да Роберт бу темаларга иң күп, иң җимешле язучы шагыйрьләребезнең берсе. Авторның йөрәгеннән чыккан ихлас сүзе, әлбәттә, укучылар йөрәгенә дә барып җитә, җылы тойгылар уята. Чыннан да, әниләр турында Роберт абый кебек язучылар сирәктер. Ул үзенең иҗатында татар халкы 1000 еллар буе иҗат итеп килгән ана образын камилләштерүгә ирешә дисәк тә ялгыш булмас. Ә әнкәйнең ак чәчләре китабы исә әниләргә мәдхия буларак күзаллана. Сыкланып карап торырлык, күзне ала алмыйбыз. Әнкәйләрнең бөеклеген сыңрак аңлыйбыз. Гап-гади сүзләрдән төзелгән гап-гади юллар кебек бу. Тик шул кадәр тирән, шул кадәр мәгънәле, үзәккә үтеп, йөрәккә кадала. Роберт Миңнуллинны искә алу кичәсе шигъри мизгелләргә, җыр-моңга гына түгел, ялкынлы, җылы чыгышларга да бай булды. Безнең бүгенге рәисебез Рустам Нурлович Миңнеханов белән минем монда киткәнемне бик сүзле, бик хөрмәт итәләр инде. Беренче президентыбыз Минтимер Шәрифуллович Шәймиев бер заманда эшләдек бит инде. Роберт та безнең белән бергәләр. Һәм бүгенге хөкүмәтебез исеменнән әле сәламнар килеп җитер. Мин менә шушы хәтле залда утырып җыелган халыкны күргәч шатландым. Мин әйтәм, онытмыйлар, истә тоталар. Якын кешебезне, республикага бүтән көчен, гомерен биргән кешеләр. Фәрит Хайрулла улы Роберт аганың туган телебезнең чын фанаты булуын искә алды. Аны саклау һәм үстерүгә зур өлеш кертүен кат-кат ассызыклады. Иртә китте. Ул Туфан Миңнуллин, Разил Валеев,
Мен ләммә бір-екі сөзді татарша білмей тұрған кішіні рұқсатташымнан әлбәттен келген жоғары советқа сайлағаннан соң биттен қайтардан туған тіліне ері. Екі тілде, дәулет тілінде бұл отырышын алып баруға тәлім етелерді Фәузия Байрамова. Башқалар Марат Моляковлар. Мен айтам, үйретесіңіз? Роберт айта, үйретеміз. Керегім болса үйретеміз дейді. Мен қышқырып анық шөгерлерін үйде қайтып кітабын бөлек еткені оқиын да, білмеген сөздерді yazып алам да. Роберт, кнопкаға басам кіріп шығар, пожалуйста, рахмет. Келе, мен айтам, мұның сөзін тәржіме еткені, бұл нәрсе деген сөзсің, бұл нәрсе как его перевести на русский язык деп айтам. Шулай тұрып, міне, шын көңілден мені де біраз татар тіліне үйреттілер. Аларға бек зор рахмет. Шағирдың тормыш иптәше Клара ханым да хатирәләрен яңартты. Бүгінде біздің Робертқа 75 яш толған olur еді. Ол 75 yıllık юбилейінде өзі исән болса бек матур итеп уздырған olur еді. Мұндай көтәріңкі рухта olur еді. Әмма мына шулай 75 yıllығын уздырабыз. Bu kişinin tuturduk, Allah'a şükür, özümüzün tuğanlarına şuşundu şaralarını uzdura olmaz idi. Ben şuna rahmet eylesin ki Robert'ta şunday zor ihtibarımız için hükümetimizge, Medeniyet Ministerliğine, özümüzün yazıcılar birliğine, bütün tavaşaçılarına, Respublikada türlü şaralar olsa, şunda her bir batnaşkan kişiye, Robert'ın şiirini okuyan kişiye, yeniden ihtibar etken kişiye her birinize zor rahmet. Шараға Роберт Миңнуллинның туған яғыннан, Башқұртстаннан да қонақлар келген еді. Келе алмағаны шиғри сәлем болса да юллаған. Ойлахам да туған яқты, көңілімді мұң басар, туған яқ мұңы. Роберт Миңнуллинның шигырьләре туган теленең гомерен озайта торган, шын, саф халыкчан телдә язылган. Әсәрләрендә сурәтләнгән малайлар, кызлар да гап-гади. Алар шуңа яраттыралар да. Миңнуллинның кайсы гына шигырен алма, балалар өчен булсынмы, зурлар өченме, һәр берсе күңелнең түренә үтеп керә. Алар җиңел, аңлаешлы, саф һәм ихлас. Жаңа ятышлы шигырьләре үзләре үк җырлап тора кебек. Шуңа да композиторлар аларга бик теләп көйләр дә яза. Тормыш сикәлтәләрсез генә булмый. Роберт Миңнуллин тормышында да сикәлтәләр булмыйча калмагандыр. Ләкин ул һәр вакыт хөр күңелле, оптимистик рухлы, тормышны яратып, аның ямен-тәмен белеп яши торган, үзенчәлекле юморга бай шәхес була. Ул сабыйлар, балалар өчен иҗат иткән әсәрләрендә дә бу сыйфатына хыянәт итми. Шигырьләрнең һәр кайсында диярлек җиңелчә юмор беренче урында тора. Хәтта сүз дөнья күләм әһәмиятле мәсьәләләр хакында барса да. Юмор Роберт Миңнуллин иҗатының тагын бер зур үзенчәлеге дияргә була. Күңелсез китапларны, гәрчә алар бик файдалы һәм акыллы булсалар да, беркем укырга яратмый. Роберт Миңнуллин күңелле һәм кызыклы итеп яза. Бик рәхәтләнеп укыдым дип яза атаклы Сергей Михалков. Чыннан да укучыны иҗатына җәлеп итә алу язучының төп бурычларыннан берсе. Яхшы язучы булу белән бер рәттән Роберт Миңнуллин тәҗрибәле журналист, публицист, нечкә зәвыклы әдәби тәнкыйтьче дә була. Ул озак еллар Казан утлары журналында бүлек редакторы, журналның җаваплы секретаре, Татарстан телевидениесендә баш редактор, Яшь Ленинче газетасында корреспондент һәм баш редактор булып эшли. 1995 елда Татарстан Республикасы Дәүләт Советының мәдәни һәм милли мәсьәләләр комиссиясе рәисе итеп билгеләнә. 2000-2004 елларда Татарстан Республикасы Дәүләт Советы рәисе урынбасары. 2004 елдан Татарстан Республикасы Дәүләт Советының Татарстан Республикасы законнар текстларын тәңгәлләштерү комиссиясе рәисе. 1988-1994 елларда Татарстан балалар фонды рәисе. 1990 елдан Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутаты. Төрле елларда күп кенә газет-журналларның редколлегиялар әгъзасы, Татарстан телерадио компаниясының попечительләр советы әгъзасы булып тора. Шараның иң матур өлешләренең берсе булып әниләргә багышланганы торды. Мәгълүм ки, Роберт аганың иҗатында ана темасы аерым бер урынны били.
Роберт Миңнуллин юлларына иҗат ителгән җырлар ничә дистә еллар узса да, һаман да хит, һаман да актуаль, һаман да халкыбызның күңел түрендә. Мин бүген концертта Резида Ахиярованың Роберт Мөгаллимов сүзләренә язылган «Яратыгыз» дигән җырын башкарам. Гомумән ул җыр минем инде бер 35 еллап минем репертуарымнан төшми. Мин аны һәр вакытта яратып башкарам һәм дөрестән дә бу җырдагы сүзләр алар һәрбер кешегә кагылышлы һәм аның һәрбер кешенең яшәү девизы булып тора ала. Чөнки без бу дөньяга яратыр өчен килгәнбез. Туган җиребезне, туган телебезне, әти-әниләрне, балаларны, сөйгән ярларыбызны һәм бүгенге көнгә кадәр бу җыр актуаль һәм мин җырлаганда тамашачы да кушылып, рәгатьләнеп җырлап утыра. Минем әйтергә кирәк, бөтен зал шундай әйтик подпевка була, яратыгыз. Менә кушымтасын бергәләп җырлыйбыз. Ой, ул бик җыр телле иде. Бик ул шундай шаян иде ул үзе. Һәм бик юмор остасы иде ул, шул кадәрле ул. Бер әйткән фикерне ул үзенчә әйләндереп, уларны менә күлдерә торган бер мәзәккә әйләндерә торган иде. Мин аңа бер мөрәҗәгать иткән идем. Менә Хәмдүнә Тимергалиеваның юбилее җитә. Бер матур гына мәктәп юмор стилендә, юмор жанрында бер миңа мәктәп шигырь язып бирегез әле. Язды, дөрестән дә шаккаткан Хәмдүнә дә тамашачыга күлде. Мен аның белән бик рәхәт аралашу. Ул бик минем бер туганым кебек миңа бик якын иде. Кеше гомерләре бигрәк кыска. Ходай безгә белмим нигәдер, кышлар гомере дә бирмәгән шул, яши белсәң җитәр дигәндер. Кеше гомерләре бигрәк кыска, шунсына да шөкер итәбез. Кыска гына шул бер гомернең дә кадерләрен белми китәбез. Кеше гомерләре бигрәк кыска, кадерләрен бик тә белерлек. Һәр сәгате аның санаулы бит, һәр сәгате үзе гомерлек. Роберт Миңнуллин гади генә тел белән дөньяда иң кадерле кеше әнкәйне буй җитмәслек биеклеккә күтәрде. Сөн Илеш буйларын бөтен дөньяга танытты. Әйтеп бетергесез тирән һәм киң эчтәлекле гади, аңлаешлы шигърияте белән өлкәннәрнең дә, балаларның да күңелен яулый алды. Шушының белән тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Без бүген шагыйрь, җәмәгать һәм дәүләт эшлеклесе, Татарстанның халык шагыйре Роберт Миңнуллинның тормыш юлы, иҗат үзенчәлекләре һәм әдәби мирасы хакында сөйләштек. Сез Татарстан 24 телеканалында туган тел тапшыруын карадыгыз. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина булды. Сау булыгыз, киләсе очрашуларга кадәр. Чуваш челги бурчухне, тынже путмейді. Кодаму мелис, истяму ки. И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле.